Бисмиллахир рахманир рахим. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху, хөрмәтле дин кардәшләрем. Хузур ТВ каналында гаилә дәресләрен дәвам итәбез. Һәм бүген без яраткан балаларыбызга ничек дини тәрбияне бирик дип, шул турында сөйләшербез. Җәмәгать, әлбәттә, психологларыбыз әйтә, бала күрмәгән нәрсәне ул эшләми, күргән нәрсәне эшли. Ягъни хәтта үзебез динсез булсак, үзебез намаз укымасак, ураза тотмасак, хаҗларга йөрмәсәк, баланы ничек кыйнасак та, нинди зур хәзрәтләр янына китереп укытсак та, балабыз өчен ул файдага китермәс. Бала иң беренче, иң яраткан әти-әнигә ошаган. Әти-әни нәрсә үти, нәрсә эшли, ничек сөйләшә, ничек үзен тота, бала безнең копия була. Нәк бергә бер без эшләгән, ничек без акырабыз, ничек без хатыныбызга тавыш күтәрәбез, ә ничек безне хатыныбыз үз ирен мыскыл итә, балабыз бөтенесен өйрәнер. Шуңа күрә ул электән үк тә безнең гореф-гадәтебез буенча хәтта аш бүлгәндә дә иң беренче хатын-кыз кемгә үз иренә бүлеп бирә иде. Аннары гына балаларга бүлә иде. Һәм менә шушы бәләкәй әйбер дә ул өйрәтә. Ягъни әдәпкә, әхлакка, тәрбиягә, дини тәрбиягә өйрәтә. Әйе, динсез яшәп булмый. Әгәр дә без балабызга дини тәрбия бирмәсәк, ул тәрбиясез булыр. Нинди югары уку йортларында укыса да, нинди алтын мәктәпләрдә укыса да, әгәр дә менә шушы фундамент, дин булмаса, баладан файда булмый. Без картайгач шушы баладан җыларбыз. Әнә күпме мисаллар, җәмәгать. Аны күпме әниләр мәчеткә килеп җылыйлар, хәзрәт. Улыбыз исән-сау булып армиядән кайткан, яхшы гына эшкә кергән. Зарплата алгач, салгалый, салгач миңа кул күтәрә, ди. Менә ул җәмәгать, без көн саен аны ишетәбез. Ягъни шушы 70 ел эчендә тәрбиясезлек вакытларында, динсезлек вакытларында, әйе, пионер да булган, комсомол да булган, октябрят та булган, бөтенесе булган, вәләкин дин нигез булмаган. Нигезсез бина юкка чыга, җәмәгать. Шуңа күрә нигез булырга тиеш. Һәм шушы дини тәрбия ул нигез. Әгәр дә мин тәмәке тартам икән, минем балам да тартыр. Әгәр дә мин сүгенәм икән, минем балам да сүгенер. Әгәр дә мин начарлык эшлим, минем балам да шуны эшләр. Шуңа күрә иң беренче тәрбия, ничек бер зур хәзрәт янына бер яшь кенә әти чабып, шатланып, хәзрәт, улым туган, кайчан мин анарга дини тәрбия бирә башлыйм дип сорау биргәч, хәзрәт нәрсә ди? Улым, син инде 9 айга соң калдың. Ягъни әле әнинең йөрәк астында шушы сабыйны көткәндә, әнидә ике җан булганда, шушы бала бөтенесен өйрәнә. Ничек без хатыныбызга карыйбыз, ничек без анарга әйтәбез, ничек сөйләшәбез, бөтен-бөтен нәрсәсен бала үз эченә җыя. Шуңа күрә монда әллә нинди алтын укытучы да кирәкми. Үзебез динле булыйк. Үзебез әдәпле, тәртипле булыйк. Балабыз да шундый булачак. Әйе, аннан соң Расулыбыз саллаллаһу алейхи вәсәлләм өйрәтә. Әйе, бар шундый бәлигат дигән сүз. Ул гарәп сүзе дә, татар сүзе дә, бөтен мусульман телләрдә бер төрле шушы бәлигат. Бала бәлигатькә барып җиткәч, ул намазын да укырга тиеш, ул уразасын да тотарга тиеш. Әгәр дә ул аны үтәми, эшләми икән, гөнаһ. Һәм аны өйрәтмәгән әти-әнигә дә гөнаһ. Шуңа күрә җәмәгать Расулыбыз саллаллаһу алейһи әйтә, бәлигатькә хатлы үз балаларыбызны без өйрәтик. Әйе, гомер-гомергә җәмәгатүл муслимин әти-әни эштә, вакыты җитми, күбрәк балага тәрбия бирүче кем иде? Әби-бабай. Әйе, без мегаполисларда хәзер яшибез, әби-бабайлар авылда калган. Ничек нәрсә, шуңа күрә мин һәр вакыт әйтәм, һәм аны җәмәгатүл муслимин без тырышыйк, бер түбә астында берничә буын торса хәерлерәк. Минималь өч буын. Балаларыбыз Үзебез, әти-әниләребез әгәр дә бер түбә астында, шунда без эштә булсак та, ә, Безнең әтиебез, әниебез, безнең ягъни шушы балабызның әби бабай шушы балага тәрбиясен бирер, өйрәтер. Улым, намаз шулай укыла, кызым, ураза болай тотыла дип өйрәтәчәк. Бәлигать. Нәрсә ул бәлигать? Сорау бирәләр. Әйе, бар хөкүмәт бәлигате, ягъни паспорт алу, 18 яшь. Ләкин дин күзлегеннән ул башкача. Бәлигать җәмәгать безнең балабыз бәлигатькә барып җитү, ә кыз балабыз күрем күргәч, шушы беренче күрем килгәч, ул бәлигатькә барып җиткән дип аңлата, ягъни намазын, уразасын үтәргә тиеш. Улыбызның беренче полюциялар булгач, ул да бәлигатькә барып җиткән. Кызларда бәлки ул 12-13 яшь, җегетләрдә 14-15 яшь булса, ләкин шул вакыттан улыбыз да, кызыбыз да Алла каршында имтихан бирә башлый. Көн саен намазы, уразасы, хаҗы һәм башкалар аның гамәл дәфтәренә языла. Без өйрәтмәдек, без юл күрсәтмәдек икән, безнең гамәл дәфтәренә гөнаһ языла. Шул турында онытмыйк, җәмәгател мөслимин. Шуңа күрә тәрбия бирик, өйрәтик. Динсез яшәп булмый. Дин ул нигез. Шушы нигезгә алтын медальләр дә, шушы нигезгә кызыл дипломнар да, шушы нигезгә бөтенесе басыла. Нигез булмаса, әнә күрәбез бит, хәзерге вакытта күпме яхшы гына мә дигән кызларыбыз, яхшы гына җегетләребез үзләренә җан тынычлыгын таба алмыйлар, чөнки динне белмиләр. Күпме кеше мәчеткә килеп шуны сорый, хәзрәт, берәр дога кылыгыз, берәр нәрсә эшләгез, вагаз сөйләгез. Җаным урында утырмый, җан тынычлыгы юк. Балаларыбызда җан тынычлыгы булмаса, ул безгә кул да күтәрер, тел дә тидерер. Шуңа күрә балаларга дини тәрбия бирик. Хәзрәт, балабыз динне өйрәнергә теләми, мәчеткә дә, дәрескә дә бармый, намазын да укырга өйрәнергә теләми. Нишлик? Әйе, Расулыбыз саллаллаһу алейхи ва сәлләм хадис шәрифләрендә безгә искә төшерә, әгәр дә бәлигатькә җиткәндә бала намазын укымый икән, укымыйм дип әйтә икән, Хәтта аны суксагыз да ярый, ди Расулыбыз саллаллаһу алейһи ва Расулыбыз саллаллаһу алейһи ва иң йомшак күңелле кеше, балаларны иң яраткан, бу дөньяда булган бәндәсе, Раббыбыз Аллага иң якын булган бәндә, пәйгамбәр, сугыгыз, ди җәмәгать. Ягъни ул сүзнең Расулыбыз саллаллаһу алейһи ва сәлләм аңлата, шуны үтәмәү нинди зур гөнаһ. Әйе, Сугып, тел белән дә сугып була, кул белән дә сугып була. Башкача хәзерге вакытта кайчан бөтен балаларыбыз телефонга кергән, планшет, интернет, әллә нәрсәләр уйныйлар. Шушы телефонны алам дип куркытып та сугып була. Ягъни җәмәгать төрлечә. Сугу дигән ул кул белән бирү, төрле-төрле камчыларны алу, аны да аңлатырга мөмкин. Ләкин хикмәт юлларында Улым, әйдә әле, менә 5 минут телефонда уйнадың, намаз укы. Әһә, намаз укымыйсың икән, 5 минутта телефонда уйнамыйсың. Әу башка, башка. Әйе, кемдер әйтер, хәзрәт, бу не педагогично, бу бит шантаж һәм башка, башка. Аллага шөкер, җәмәгатүл муслимин, не педагогично икән, Рәхим итегез, үз гаиләгезгә үзегез тәрбия бирегез. Чөнки без муллалар үзебездән әйтмибез. Без гаиләләрен күреп, без тәртипләрен күреп, Расулыбызның сүзләренә таянып, динебезгә таянып һәм Аллаһ Тәгаләнең аятларына. Ә Коръән нәрсә ул җәмәгать? Ул Аллаһ Тәгаләнең сүзләре. Аллаһ Тәгалә безне яраткан, Аллаһ Тәгалә безгә сынауларын биргән, Аллаһ Тәгалә безгә балаларын биргән. Ул хәтта безгә караганда да безнең балаларыбызны яхшырак белә. Шуңа күрә Аллаһ субханаһу ва тааля дини тәрбия бирегез, укытыгыз ди. Расулыбыз саллаллаһу алейхи ва сәлләм хәтта сугыгыз дигән сүз, ягъни җәмәгать башка төрле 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 хикмәтле юллар белән, әйе, бәлки башка педагогичный юллар бардыр. Вәләкин нәтиҗә җәмәгатүл муслимин балабыз тәртипле, әдәпле, ахлаклы булсын. Балалар, җәмәгатүл муслимин, ул Аллаһ Тәгаләнең иң зур бүләк. Хәзерге тел белән әйтсәк, бала ул безнең сберкнижка, карточка, башка сүзләрен әйтик. Без анда нәрсәләрен салырбыз, шуны бала безгә картайгач кире зур процентлар белән бирер. Әгәр дә без анда тәртип, әдәп, ахлак, мәхәббәт салсак, Алла бирсә, балаларыбыз аны безгә кире бирәчәкләр. Әгәр дә без аны анда салмасак, ул аны бирә алмас. Шуңа күрә җәмәгать, әйе, хәзер күп мәктәпләрендә орышалар, хәзер балалар бакчаларында сүгәләр, хәзер менә бу укытучы начар, тегесе, вәләкин җәмәгать баланы тәртипкә өйрәтү, баланы дини ясау ул зур авыр эш. Шуңа күрә без бергә мәчет белән, укытучылар белән, балалар бакчалары белән, мәктәпләр белән балаларыбызга дини тәрбияне бирик. Һәм Аллаһ Тәгалә шушы авыр эштә безгә ярдәм бирсен иде. Хузур ТВ каналында гаилә дәресләрен карагыз.